Без сезгә бүген без шул чәдә корбан ашына җыелдык. Тагын бүгенге көн ул корбан ашы турында безнең Айса сөйләр, нәрсә ул, нәрсәгә багышланган һәм нәрсә өчен бу көн как бы бирелә. Шулай бу бүгенге очрашуыбыз Мәскәү шәһәре көненә багышланган. Без монда бүген җыйдык татар автономияләр җитәкчеләрен, активистларын, институтлардан студентларны җыйдык. Һәм бүген максатыбыз, иң төп максатыбыз безнең сезне таныштырырга бер бераз ара һәм татарча сөйләштерергә. Безнең бүген яңа төркем чыгыш ясый, вот аларны карарбыз. Шулай ук җәй узып киткәч, бөтен җирдә яңа сезон ачыла һәм безнең штабта да бу яңа сезонны ачып сезне шуның өчен җыйдык инде без. Бу яңа сезонда штабта безнең күп очрашулар була, кичәләр, мәҗлесләр, тренинглар, семинарлар, шулай ук уртак өстәлләр. Һәм барыгызны да бу очрашуларда актив катнашырга сезне чакырабыз. Штаб турында әйтсәм, бу оешма 20 ел элек уже ачылды һәм бу оешма безнең өчен иң мөһиме ул татарларны җыерга, бер-берсен эш белән таныштырырга һәм бер-беребез өчен ярдәм итәргә дип ачылган һәм бу көнгә кадәр без инде хәзер шул эшне башкарабыз һәм безнең турында интернетта да бик күп видеолар бар. Безнең үзебезнең сайтыбыз бар, Татар штаб дигән. Инстаграмда да без бар, Facebook, ВКонтакте. Чтобы Аллаһ Субхана Тәгалә хоть га якынлашыр өчен, что бер каса ибадәтләр кылыр өчен Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, что мин сезгә бирдем бу курбанны яратып, любой товарны, хоть сарык булсын, хоть сыер булсын, хоть тәбә булсын. Аны, что хәерлысыман бирегә, что курбанман халыкның йөрәгенә динне ачсын өчен, нурын Йөрәгеннән җибәрер өчен и нурлансын өчен дингә чакырыр өчен. Что Аллаһ Субхана Тәгалә сорый. Нәрсәдән куша курбанны өләшергә халыкка, что халык бер касәк дингә якынлансын. Диннән киткән булса, динне обратно йөрәгенә кергезсен. Что курбан самый хәерле азык, кайсы бар азыклардан. Основной курбан чалыла сарык и аны чалганда була үзенә чалырга кешегә, була кемгәдер аны кушарга чалыр өчен. Основной бездә Мәскәүдә, Мәскәү җирендә, шәһәрендә күп җирләр түгел чалырга, безнеке бар э, мөфтиятләрдә, ниләрдә, кайсы бер урыннар чалырырга зур э, Фирмалар, кайсы фирмаларда үстерәләр, китерәләр инде регионнардан сарыклар, сыерлар, и анда чалына. Э, күп мөфтиятләрдә китереп основной ул сарыкның хакына карата безнең мөселман кардәшләребез, шул ук татарларыбыз бирәдер акча, ярдәм итә. И основной шул ярдәм иткән акчага тырышалар чалырга сарыкларны, кайсы берләре алмыйдыр ул итне сарыкныкын өләшәләр детский домнарга, үңгә заведенияләргә, кая основной мөселманнар больницаларга, детдомнарга, мәдрәсәләргә, үңгә һәрбер урыннарга кая була үзләрен өләшергә, чтобы онытмасыннар курбанның нәрсә икәнлеген и барчасын да күргәзергә, что курбан ул всегда бирелә барча кем чала алмаганныкына, кем ул эшне эшли алмаганны, кемнең аның эшләргә бәрәкәтле малы бар, аның өстенә ул төшерелмидер, аны була любой момент эшләргә. Безнеке бар. Бер Рамазан аенда курбан эшлиләр, кайсы бер вакытны что были ифтарлар уздырырга курбанман күбесе эшли, әлхәмдүлилләһ. И основной безнеке курбан ае. И шаның каратасына бүгенге мәҗлисебез курбан аена, курбан көненә и бүген курбан азыгына санала. Аллаһ Субхана Тәгалә Раббым, я Раббим, бу мәҗлисне кабул итсен, барчабызның да йөрәгенә кергезсен нурын бу курбанныкын и барчасы да, я Раббим, бу курбаннарны сагынсын яхшы хәерле эшләре белән. И кайсы биргән курбаннарны Раббым Аллаһ Тәгалә Субхана Тәгалә кабул кылсын и киләсе елга барчабыз да эләге шул саулык сәламәтлек и чтобы икенче елга тагын шулай ук курбанны эшләргә Аллаһның ризалыгы өчен и садакаларын бирергә. Салату вассалам. Бисмилла. Сезнең хәтерегезгә шуны китерәсем килә. Беренче дөнья сугышы бара. Мәскәүдә ачлык, азык-төлек бик авыр. Шул заманнарда да 17 э, елны беренче мәчет каршында, хәзер тарихи мәчет, шуның каршында безнең яралы солдатларыбызны, мөселманнарны, өстәвенә төрек әсирләрен, турецких военнопленных, чакырып, аннан алдан акча җыеп, кем акчалата, кем азык-төлек белән ярдәм итеп, зур мәҗлес үткәрәләр. Бу безнең бик әҗерле, бик кирәкле, безне берләштерә торган гамәл бүгенге очрашу. Шундый очрашулар алар була торсын. Ә яшьләргә мин мөрәҗәгать итәсем килә. 9 сентябрьдә сайлаулар була. Мэрны сайлыйбыз. Күрәсез, күз алдыбызда менә яшь э, кызлар әле институтка яңа кергән булганнардыр. Шул вакыттан алып берничә ел эчендә генә дә Мәскәү нинди үзгәрде. Мәскәү матур төс алды. Аннан безгә мөмкинчелек бар, кая очрашса, менә шундый очрашуларга. Һичкем тыймый бу нәрсәләрне. Ә, бу эштә Мәскәүнең мэры роле бик зур. Шуңа күрә беренчедән сезне битараф булмаска, сайлауларга йөрүегезне үтенәм. Әгәр бармасагыз, сезнең тавышларны барыбер кемгәдер бирәләр. Шуңа күрә үзегез теләп Сайлауда катнашыгыз һәм безнең мин олы яшьтә булганга дип түгел, мэрны хуплыйм аның хезмәтен һәм аның өчен тавыш бирүегезне яшьләрдән үтенәм. Бәйрәм булсын бүген дә. Сайлау бәйрәм булсын. Ну, мин урысча әйтәм сезгә. Мин язам э, шигырьләрне э, урыс телендә. И вот минем китабымда бар шундый шигырь. Тукайның беләсез бит. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. А вот мин яздым шундый шигырьне. Родной язык мой так чудесен, Влюблен в тебя я с малых лет. Я с колыбели полон песен, Ведь мама пела их чуть свет. Родной язык и мать единый, И днем, и ночью вместе мы. Былого древние картины Слывают звуками из тьмы. И плать, и память доблестных столетий, И свет побед, он не потух. Пусть сохраняют наши дети Его величественный дух. Ну и Закончу коротким отрывком из своего стихотворения. Переполнен любовью я к родимому краю, чту свое родословие, близких не забываю. Я судьбе благодарен, мне и горе не горе. Я обычный татарин на российском просторе. Аллах, защити нас, наших детей, чтобы наши дети всегда понимали эту прекрасную религию, что соблюдали, были хорошим примером, чтобы объединялись только во благо, совершали те дела, те поступки, есть твое довольство. О Аллах, увеличь наши маджлисы. О Аллах, сделай нас крепкими. О Аллах, сделай, чтобы мы всегда любили друг друга, ценили друг друга, всегда думали о друг друге только благое, помогали, поддерживали благом и призывали, чтобы мы избегали от плохого, греховного. Амин, амин, амин. Альхамдулилля Раббил Аламин, ва саллаллаху аля сейдина ва хабибина Мухаммад. Альхамдулиллахи Раббил Аламин аля ни'мати иман. Альхамдулиллахи Раббил Аламин аля ни'мати ислам. Альхамдулиллахи Раббил Аламин аля ни'мати Кур'ан. Альхамдулиллахи муслимин. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لله الفاتحة.